Hayırlı kech dostlar, efirda men Ранил Нуриев, demek Tatar estradasının en gadil hit paradın muzikal beyiklikni başlayız. Bunga tapşırığımızın teması avul turmushi. Jirchilar sıyır sava pişen çava bilemin. İtaliya hem Fransiyadagi yolların şista avul havasına alıştırır idimalar. Hazır barısını da biliriz. Kettik. Rizat hem Zineriya Ramazanovlar başqaruğundağı Sirinler jiri barığızga da ışıydır. Lakin muzikal beyiklik qağidələrin bızırğa yaramay. Alarının klibin tapşırığı kısalarında soňga tapqır qarabız. İsindeme iken isindeme mayının ol kişileri tanıştık biz senin bilen isteme. Atna sayı muzikal beyiklik için kirəşirgə tilək bildirişilər hit paradımızға qoşulub kile. Əligi tapşırığı da iskermə tügəl. Hit paradımızın premyeraсын qarşı alığız dostlar. İxtibar ekranlarga.
Калдырышы телеге урам, ул ятны кыбыла алмай, улы минем өчен туган, урламас син аны миннән. Калдырышы телеге урам, калдырышы телеге урам, калдырышы телеге урам. Лиана Хисматуллина фикеренчә, авылга кайткан кеше ял итәргә генә кайта алмый. Башта тир түгеп эшләргә, аннан соң гына инде рәхәтләнеп ял итәргә була. Яшь башкаручы үзе авылны бик ярата. Еш кайта һәм вак-төяк эшләренә дә рәхәтләнеп эшли. Ләкин чит илләр белән танышу аңа күпкә кызыгарак кебек тоела икән. Уя кырган тыныч тормышым, мәхәббәттән сулмас чәчкә үреп, бәхетләргә юрап язмышым. Мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү, караса да башка яр белән, дулкыннардан ана саклап калган. Үз канаты белән бәбкәсен, нәүмиз булып ятим калган бәбкә, язмышына күнми нишләсен. Мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү, караса да аккош каерылып, китеп барды башка яр белән. Узгач күл өстенә аккош, арый микән һаман каерылып, җан ярасы булган аккошларын оныталды микән аерылып. Мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү, караса да аккош каерылып, китеп барды башка яр белән. Аккош яларын җимермәгез, күз яшьләре төшәр бәбкәнең, берәүләрне бәхетсезләр итеп, үз бәхете булмас кешенең. Мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү, караса да аккош каерылып, китеп барды башка яр белән. Мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү, караса да аккош каерылып, китеп барды башка яр белән. Регина Тимербулатова Казанда туып үскән җырчы, ләкин моңа карамастан ул авылны ярата һәм авылны сагынып кайта икән.
Hocalık işlerini de işli ola, şüp uty, sıyır, sava, bakşada kazına. Ayrıca jirşi aşarga pişirge yarata eken. Avla kaytsam koңелем bilen yal item dip ortaklaştı Regina Timurbulatova. Сен болғанда жырлы көңілкәйім сағынамын. Өзің кетуге нелер жете екен бұл дүнияда яратышы ғұмыр өтуге. Сені яратқанға еңдерімді қуанатлар, қуанатлар, қуанатлар. Яратам дейуің жаны назлы қабатлар, қабатлар, қабатлар. Сені яратқанға еңдерімді қуанатлар, қуанатлар, қуанатлар. Яратам дейуің жаны назлы қабатлар, қабатлар, қабатлар. Елмаясың мені көру білән мен төбіп, сені сағынған жылы құшағыңнан шықмас едім, жіберместі едім янымнан. Сені яратқанға еңдерімді қуанатлар, қуанатлар, қуанатлар. Яратам дейуің жаны назлы қабатлар, қабатлар, қабатлар. Сені яратқанға еңдерімді қуанатлар, қуанатлар, қуанатлар. Яратам дейуің жаны назлы қабатлар, қабатлар, қабатлар. Esledi biz yazlarның ташқыны, қышларның ақылығы, пақлығы. Яты сізден аңлашып яшәрбіз, сақлап мәхәббәтнің сафлығын. Сені яратқанға еңдерімді қуанатлар, қуанатлар, қуанатлар. Яратам дейуің жаны назлы қабатлар, қабатлар, қабатлар. Сені яратқанға еңдерімді қуанатлар, қуанатлар, қуанатлар. Яратам дейуің жаны назлы қабатлар, қабатлар, қабатлар. Сені яратқанға еңдерімді қуанатлар, қуанатлар, қуанатлар. Яратам дейуің жаны назлы қабатлар, қабатлар, қабатлар. Сені яратқанға еңдерімді қуанатлар, қуанатлар, қуанатлар. Яратам дейуің жаны назлы қабатлар, қабатлар, қабатлар. Gülnaz Sirayeва авылга кайтса бер кемгә дә эш калмый икән. Барысын да җиренә җиткереп, сыйфатлы итеп эшли. Ләкин җырчы ялларын диңгезсез күз алдына да китерми. Диңгез кымында кызындан да рәхәтрәге бармысың дип фикере белән уртаклашты Gülnaz Sirayeва. Шәшкә бирәйдең, сөйем диеп хатлар язайдың. Хәзер ни үзгәрдең, кайда вәгъдәләрең, матур сүзләр сөйләп йөрүләрең. Көндә, көндә йокламыйм бер төндә, нигә синнән юк бер хәбәрдә. Сөю хаты
бәхетле шакларны сизми кала идек таң атканы. Вакыт узган саен чәчкә кыя тажын, әллә инде оныттың мин барын. Көндә йокламыйм бер төндә, нигә синдән юк бер хәбәрдә. Сөю хаты көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер SMS. Көндә йокламыйм бер төндә, нигә синдән юк бер хәбәрдә. Сөю хаты көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер SMS. Яз әле яз миңа, укырмын тын гына, йөрәк җавап көтә салмак кына. Тик булсын сүзләрең, чын күңел хисләрең, сагынып көтәм очрашу мизгелен. Көндә йокламыйм бер төндә, нигә синдән юк бер хәбәрдә. Сөю хаты көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер SMS. Көндә йокламыйм бер төндә, нигә синдән юк бер хәбәрдә. Сөю хаты көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер SMS. Сөю хаты көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер SMS. Нигә язмыйсың бер SMS. Музыкаль бейеклекнең 6-нчы урынында бүген Әнвәр Нургалиев. Ул авыл егете. Шуңа күрә дә җырчы авылда ял итү генә түгел, үз хуҗалыгы белән тора алуын җиткерде. Заманында утын да ярган, печән дә чапкан, ләкин сыер сава белми икән. Әмма кирәк булса, өйрәнә алам дип елмайды җырчы. Үтсәгә еллар тезелеп сафкан, йөрәк һаманда сине ярата. Хатларда йөрмәй, хәбәрең килмәй, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Белмим кем белән һөнәр итәсең, үткәнәсеңдер, ул бит мин түгел. Мин дә гел сине сагынам шулай, икенче ярым сиңа тиң түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үткәнәсеңдер, ул бит мин түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үткәнәсеңдер, ул бит мин түгел. Белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соңдыйсың микән, соңдыйсың микән? Уйламый
дейсің мекен? Ойламай қалған бір күнім де жоқ, соң дейсің мекен, соң дейсің мекен? Жыр білән сиңа сәлемнәр йоллайм, тыңлайсың мекен, тыңлайсың мекен? Ойламай қалған бір күнім де жоқ, соң дейсің мекен, соң дейсің мекен? Жыр білән сиңа сәлемнәр йоллайм, тыңлайсың мекен, соң дейсің мекен? Лиан Ерназаров фикеренчә авылда ял итеп булмый. Аның әти-әнисе үз йортлары белән тора икән. Лилиан аларга еш кунакка кайта һәм 2 катлы йортны җыештыруга гына да җырчының ярты көне китә икән. Лилиан 1 класстан бирле сыер савырга өйрәнсә дә, печән чаба белсә дә, көндәлек тормышта әлеге эшләрне күптән эшләгәне юк икән инде. Бүген тырыш һәм шибәр җырчыбыз 5нче баскычта. Килешек дигән юлга, бар адымнарда айрыла, уңга булмаса сулга. Сак адымнар белән атла, килешек дигән юлга, бар адымнарда айрыла, уңга булмаса сулга. Ак караны, уңны суңны айыра белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Ак караны, уңны суңны айыра белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Ялгышулар, саташулар була барсы да, әйләнмәсен ялгышулар йөрәкләр ярасына. Ялгышулар, саташулар була барсы да, әйләнмәсен ялгышулар йөрәкләр ярасына. Карады, уңны суңны айыра белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Караны, уңны суңны айыра белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Караны, уңны суңны айыра белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Караны, уңны
Лилия Хайруллина кичкенә чакта каникулларын әбисе янында уздырган. Ул әле дә әбисе белән сарык йонауларын, яшелчә җыюларын хәтерли икән. Лилия физик эшләрдән бердә курыкмый һәм шуңа күрә дә аларны рәхәтләнеп башкара ала. Аялларга килгәндә, ул аларны чит илләрдә уздыруны кулайрак күрә. Башка илләр белән танышып, җырчы үз эрудициясен арттыруын белдерде. Музыкаль бейеклек хит парадының бірінші эшлеген яшь җырчыбыз Айгөл Рахимова ачып җибәрә. Ашарга пешерә белә, чүп уты кирәк булса сыер савырга да өйрәнәчәк. Гомумән алганда Айгөл хатын-кыз башкарга тиешле бар эшне дә җиренә җиткереп башкара ала. Шуңа күрә дә ул авылда өйдә ялгызы гына калырга да куркмый. Sebebim yok, көңілім yok, өкініп
tırşıp yanıma sebebin tap Bilmem neler oylarga da Unuttuların ellemine Kurışırga canı kayın Bir sebep tapsan idi Bilmem neler oylarga da Unuttuların ellemine Kurışırga canı kayın Bir sebep tapsan idi Görmegen kirlenirge Bulmayıp Sıyamadım Sinan yürgen bir evde Benim neyle Oylarga da Unuttuların Ellemine Kurışırga canı kayın Bir sebep tapsan idi Benim neler Oylarga da Unuttuların ellemine Kurışırga canı kayın Bir sebep tapsan idi İsim gibi Gümrüme Udayken utsun eyde Tügül bitun Erem tügül Seni kötüp yaşaganda Benim neler oylarga da Unuttuların ellemine Kurışırga canı kayın Bir sebep tapsan idi Benim neler oylarga da Unuttuların ellemine Kurışırga canı kayın Bir sebep tapsan idi Bilmem neler oylarga da Unuttuların ellemine Kurışırga canı kayın Bir sebep tapsan idi Bilmem neler oylarga da Unuttuların ellemine Kurışırga canı kayın Bir sebep tapsan idi Kurışırga canı kayın Bir sebep tapsan idi Bir sebep tapsan idi Salat Fatkadinov жаны тәне белән туган ягындагына ял итә ала дип саный. Җырчы бала чагына әйләнеп кайтып хатирәләрен яңартырга ярата икән. Шулай ук Салават әфәнденең авыл хуҗалыгында эшли алмастай эше юк. Рәхәтләнеп пешән дә чаба, утын да яра алам дип сөйләде җырчы. Татар эстрадасының легендар җырчысы бүген хит парадыбызның 2нче урынын яулый. Көңілімдегі тіләкләрні гүлләргә үріп ирем Гүлгә күмеп бүген сені қадірлім менің дием Туған күнің білән құтлап жырлар язам бүләккә Сені гүлдәлін гүзәлкәйім матур бүген бигрәкті Бәхетлі болып қайғы көріме Сағышларға уралыма Туған күнің яқты болсын Баранды да yoğalıma Бәхетлі болып қайғы көріме Сағышларға уралыма Туған күнің яқты болсын Баранды да yoğalıma
Ағын суларға яшрың сызланып, отырма туған күніңде яшьләрің ышыланып, исін жилер назлап сені, баш исінер қойынлар, сайрар құшлар қойын сайын, сенде йыла сайраплар. Бәхетле болып қойды көрме, сағышларға уралма. Туған күнің яқты болсын, баранды да жоғалма. Бәхетле бол, қойды көрме, сағышларға уралма. Туған күнің яқты болсын, баранды да жоғалма. Барыңызда құттықтаймыз. Туған күндеріңіз болсын, барыңызда. Сән сау болайық. Güzüller kebik sarılanma, kışlar kebik ağırma. Şeyler kebik yağımlı bul, ödütü bağlamazlarga. Gelir bakıp bir gündürüm, şatlılığı da küp olur. Aziz erken bulak ilken, inzur bulak şul bulur. Bәхетле болып қойды көрме, сағышларға уралма. Туған күнің яқты болсын, баранды да жоғалма. Бәхетле болып қойды көрме, сағышларға уралма. Туған күнің яқты болсын, баранды да жоғалма. Туған күнің яқты болсын, баранды да жоғалма. Баранды да жоғалма. Хәния Фәрхи шулай ук авыл кызы һәм аның өчен 10 киянтә су ташу, чеби карау, хәтта утын кисү дә авыр эш түгел. Җырчы фикеренчә, авылда туып, шәһәрдә ничә еллар яшәсә дә, кеше авылын сагынып яши. Эшчән һәм тырыш җырчыбыз музыкаль биеклекнең иң югары ноктасында. Сүзне аңа бирәм. Үпкәләсәң, әйдә үпкәлә җыры белән Хәния Фәрхи. Рәхмәт. Ялгыз узган язлар, синсез аккан таңлар, күңелләргә кергән көз моңым. Онытылган инде тәүге сөйгән ярлар, дөнья мәшәкате тулы.
Яшьләрем генә булып Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Барыгызны да күрәм. Алланың рәхмәтләре яусын. Якты йолдыз булып, соңлап кына балкып, бу сөюдән янды атылды. Үзгәрәне үзәк, тик бер генә теләк, я Ходаем бирче сабырлык. Үпкәләсәң әйдә үпкәлә, тик кайгылар белән түләмә. Соңлап кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып бар. Үпкәләсәң әйдә үпкәлә, тик кайгылар белән түләмә. Соңлап кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып бар. Бу җырыбызның тарихы инде 30 елдан артык халкыбыз арасында җырланыла йөри, яши. Сезгә рәхмәт. Әйдәгез әле бер булыштан барыбыз да беләсез бу җырыбызны, кадерле тамашачыларым. Бергә! Үпкәләсәң әйдә үпкәлә, тик кайгылар белән түләмә. Соңлап кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып бар. Үпкәләсәң әйдә үпкәлә, тик кайгылар белән түләмә. Соңлап кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып бар. Соңлап кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып бар. Үпкәләсәң әйдә үпкәлә. Бүгенге менә шулар, дуслар, музыкаль бейеклек тапшыру шуның белән тәмам. Әлеге матур нотада мин Ранил Нуриев сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока.